Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Әмма бa'д. Алла субхана ва тааля үзенең хикмәте белән кайбер айларны, кайбер көннәрне, кайбер сәгатьләрне бүтән көннәргә, бүтән айларга, бүтән сәгатьләргә караганда фазыйләтлерәк, хәерлерәк итеп кылган. Чөнки кеше яши бара дөньяга чумып, әзрәк йокыга чума, гафилләнә башлый. Менә шушы гафиллектән уятыр өчен безне кайбер вакытларны кайбер вакытларда гыйбадәт кылуны, изгелекләр кылуны күпкә саваплырак, күпкә әҗерлерәк кылып, безне гыйбадәткә, итагатькә өнди. Һәм без дә менә шушы Аллаһ Тәгалә яраткан көннәре Зөлхиҗҗә ае җитте. Зөлхиҗҗә аена кердек. Менә шушы беренче 10 көнлеге Аллаһ Субхана ва Тәгалә каршында бик кадерле 10 көнлек. Аллаһ Тәгалә менә шушы Зөлхиҗҗә аеның беренче 10 көнлегендә эшләгән әҗер савапларны эшләгән изге гамәлләрне, кылган гыйбадәтләрне, Аллаһны зикер итүләребезне бүтән көннәргә караганда саваплырак, әҗерлерәк, хәерлерәк кыла. Шуңа күрә менә шушы беренче ун көнлекне без гафиллектән уянып, йокыдан уянып тырышырга тиешбез, күбрәк итагать Аллаһ Тәгалә итагатьтә булырга, гыйбадәттә булырга. Чөнки Бухари, Муслим, Бухари җыентыгында килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә: "Ма мин айямил амал салих фихинна хаббу иля Аллаһи минһу фи һазихил айямил ашр" ди. Аллаһы Тәгалә каршында ди, изге гамәлләрнең кылган көне ди, иң яратканы ди, шушы 10 көндә ди, ягъни шушы Зулхиҗҗәнең 10 көнендә ди. Менә шушы Зулхиҗҗә аенда кылынган изге гамәлләр, гыйбадәтләр име Аллаһы Тәгалә Аллаһы Тәгаләнең каршысында иң сөеклесе, иң яратканы. Әгәр дә без шушы 10 көнлектә күбрәк гыйбадәт кылабыз икән, изге гамәлләр кылабыз икән, Аллаһны зикер итәбез икән, бүтән көннәргә караганда ул саваплырак булачак һәм Аллаһы Тәгалә каршында кадерлерәк булачак. Бу безне этәрә шушы 10 көнлектә күбрәк Аллаһка якынаерга, Аллаһка итагать кылырга, Аллаһны күбрәк зикер итәргә. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук Фәҗр сүрәсендә ант итеп әйтә, "Вәл фәҗр" ди, шушы таң ат, аткан белән ант итәм ди, "Вәләялин ашр" ди, "Вәләялин ашр" ди, шушы 10 төн белән ант итәм ди. Һәм галимнәр әйтәләр, Ибн Аббас вә Ибн Зубайр вә Муҗахид һәм күп кенә менә шушы муфәссирләр инде, тәфсир галимнәре әйтә име, менә шушы 10 төн ди, ул Зулхиҗҗәнең 10 көнлеге ди. Аллаһ Тәгалә менә шушы Зулхиҗҗәнең 10 көнлеге белән ант итә. Бу Аллаһ Тәгаләнең шушы көн белән ант итүе күрсәтә әһәмиятлегенә, шушы 10 көнлекнең зурлыгына, хәерлелегенә, фазыйләтенә. Беренчедән, менә шушы Аллаһ Тәгалә ант итә шушы 10 көн белән. Бу бер фазыйләте. Икенче фазыйләте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, иң хәерле көннәр, менә елның иң хәерле көне ди, ул Зулхиҗҗә аеның 10 көнлеге ди. Һәм өченче фазыйләте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм изге гамәлләрне шушы 10 көндә арттырырга кушты. Шушы вакытның фазыйләтле аркасында. Шулай ук дүртенче фазыйләте, шушы ун көнлектә безнең Арафат көне бар. Беләбез, хаҗилар хаҗ вакытында Арафатта дога кылалар. Бу елның иң фазыйләтле, иң дога җавап бирә торган көне Арафат көне. Шуннан соң безнең Зулхиҗҗәнең 10 көне корбан чала торган үзе бер гыйбадәт, зур гыйбадәт, елга бер тапкыр гына килә, мөмкинчелеге булган кеше имә корбан чалырга тиеш. Һәм бишенче фазыйләт шушы айда безнең иң зур бишенче ислам диненең бишенче әркәне кылына, ул хаҗ гыйбадәте кылына. Менә шушы Зулхиҗҗәнең 10 көне менә шушындый биш зур фазыйләт үзенә туплаган. Һәм менә бу безне этәрергә тиеш шушы 10 көндә күбрәк гыйбадәтләребезне арттырырга, Коръән укуларыбызны 10 көндә мәсәлән Коръән укып чыгыйк. Укып чыга алмасак, яртысын укыйк. Күбрәк сәдакалар бирик. Күбрәк Аллаһны зикер итик. Анда гаиләбезгә, балаларыбызга Күбрәк шушы Аллаһ Тәгалә турында сөйли белсәк, гыйлемнәребез гыйлемнәребезне тапшырыйк. Бүтән төрле изге гамәлләр кылыйк. Әгәр дә мөмкинчелеге мөмкинчелек бар икән инде, хаҗга бара алабыз икән, хаҗга барыйк. Һәм башка төрле күп изгелекләр эшләргә, гыйбадәтләр кылырга тырышыйк. Ким дигәндә, менә эштә булсак та имә, Коран укый алмыйбыз, ким дигәндә гел Аллаһны зикер итеп йөрик. Зөлхиҗҗә ае бит дип. Әгәр дә булдыра алабыз икән, шушы 10 көн буе ураза тотыйк. Әле Арафат көне 9 Зөлхиҗҗәнең анда хәдис тә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, кем 9 Зөлхиҗҗәнең көнендә ураза тотса, Аллаһ Тәгаләнең ел буе кылган гөнаһларын кичер диме, ансы турында икенче дәрестә сөйләшербез. Тагын бер әйтәсе килгән нәрсә, шушы әйттек бит инде, корбан чалу дип, Зулхиҗҗә аенда шушы зур гыйбадәтебез бар безнең, ул корбан чалу. Ул Зулхиҗҗә аеның 10 көнендә була. Мөмкинчелеге булган кеше корбан чалырга тиеш инде. Нинди корбан, ничек чалына, ансы әйтербез. Монда әйтеп китәсе килә, кем дә кем әгәр дә корбан чалырга ниятләде икән, име, менә шушы беренче Зулхиҗҗәдән корбан чалганча хәтлек ул тырнак кисүдән, чәч алудан, кырынудан тыелып торырга тиеш. Чөнки моңа дәлил булып тора, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Муслим җыентыгында килә торган сахих хәдистә, "Иза раайтум хилал зилхиҗҗә", әгәр дә ди Зулхиҗҗә аеның аен күрсәгез ди, ягъни Зулхиҗҗә ае керде икән ди, "Ва арада ахадукум ан юдахи фальюмсик ан шa'рихи ва азфарихи хатта юдахи". Һәм ди корбан чалырга тели икән ди берәрегез ди, ул ди чәчен алудан, тырнакларын кисүдән ди тыелып торсын ди корбанын чалганчы хәтле. Менә шушы хәдис белән дәлилләнеп, галимнәр әйттеләр, ваҗиб булып тора ди. Кем корбан чалырга ниятләде, шушы 10 көн корбан чалган җинне беренче Зулхиҗҗәдән тырнакларына кагылуга, чәчләрен кисүдән, кырынудан тыелып торырга тиеш ди. Һәм шулай ук дөрес аңларга кирәк, әгәр дә мәсәлән корбан чалучы корбан чалучы гына тыелырга тиеш түгел. Мәсәлән, кем корбан чалырга ниятләде, менә шушы кем чалдыра, кем акчасын бирә менә шушы корбан чалдырырга, менә шул тыелырга тиеш. Аның өйдәге хатыны, мәсәлән, ир, ир кеше ни корман чалырга ниятләде икән, менә шул ир кешене, ир хуҗасы тыелырга тиеш. Чәч алдырудан, тырнак кисүдән. Әмма дә ләкин аның гаиләдәге балалары, хатыннары, алар тыелырга тиеш түгел, аларга нитә, ярый, чәчләрен дә кыскартырга, анда тырнакларын да кисәргә. Әмма дә ләкин менә шушы ир хуҗасы булырга тиеш. Һәм шулай ук, әгәр дә мәсәлән бар бит инде тол хатыннар име, яки аерым гына яшәүче анда хатыннар, хатын-кызлар дигәнне. Әмма ләкин аларның мөмкинчелекләре бар икән, һәм алар берәр кешегә әйтәләр икән, минем өчен дә корбан чалырсың дип акчасын бирә икән инде, аңа чалып, тунап бирәләр икән. Менә шушы хатын-кыз да инде, шушы корбан чалдыручы да шулай ук тыелырга тиеш. Чәч алудан, чәч кисүдән инде, тырнак кисүдән инде. Күп кеше менә моны аңлап бетерми, уйлый, корбанны чалучы кеше тыелырга тиеш. Әгәр дә ул кеше, ул корбан чалучы кеше, хайван суючы кеше инде, ул үзенә корбан чалмый икән, былай кешеләргә генә чалып бирә икән, ул аның өстендә ни бурыч булып тормый тыелырга. Ул кисәлә, кыскартала, чәчләрен дә, тырнакларын да, әгәр дә үзе өчен корбан чаласы юк. Ул гадәти бер эшче генә. Күп кеше менә монда хаталана. Корбан чала икән инде, кешеләргә суеп бирә икән, ул да тыелырга тиеш дип. Юк, үзе өчен әгәр дә корбан чалмый икән, ул тыелырга тиеш түгел. Кем чалдырта, менә кем корбанга акчасын бирә име, и хуҗасы инде. Хатын-кыз булсынмы, ир булсынмы, менә ул кеше тыелырга тиеш. Именно корбан чалучыга кагыла инде менә бу. Шуңа күрә менә әгәр дә ниятләдек икән инде, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтсен, мөмкинчелекләрен бирсен корбан чалырга шушы зур олуг гыйбадәтне. Бу безнең инде Әбу Ханифә мәзһәбендә мөмкинчелеге булган кешеләргә ваҗиб булып тора. Калган мәзһәбләрдә инде сунна муаккада инде ныгытылган сөннәт булып тора инде. Һәр хәлдә инде, әгәр дә кешенең мөмкинчелеге бар икән инде, мәсәлән, шушы сарык алып корбан чалырга һәм инде аларның гаиләсенең бюджетына зыян салмый икән инде, һичшиксез мондый кеше инде омтылырга, тырышырга тиеш инде сарык корбан чалырга инде. Чөнки бу Аллаһ Тәгалә каршында да әҗер савап булып тора һәм шулай малыгызга да бәрәкәт бирәчәк инде. Һәм калган хөкемнәрен, калган Зөлхиҗҗәнең вазифаларын без тагы сөйләшеп китербез калган дәресләрдә. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк.